Қайнар сәлем достар, ТМТV каналында музыкаль бейікілік вақыты һәм мен Ранил Нуриев. Қайратна сайын біз сіздің білән ең популяр жырларны һәм жыршыларны барлайбыз. Бу атнада хит парадыбызның басқышларында қайсы жыршы урнашты бик тиздән белербез. Әлегә бүгінгі тапшыруыбызның темасына тукталыйк. 26 февраль ашыкмый торган көн. Әйе дуслар, нәкъ менә бүгенге көнне иркенләп, ашыкмыйча уздырырга хокукыбыз бар. Сәер ләкин әлеге көнне беренчеләрдән булып, иң актив һәм иң эмоциональ халык итальяннар 2007 елда билгели башлаганнар. Һәм бүгенге көндә әлеге ашыкмый торган көн халык арасында тосына ия. Музыкаль бейеклек резидентлары белән без бүген вакыт турында сөйләшергә булдык. Шулай итеп, ашыкмыйча гына хит парадыбызны башлыйбыз. Бүген хит парадыбызны гүзәл җырчыбыз Мәликә башлап җибәрә. Тик әлеге урында Мәликәне игълан итү бик күңелле түгел. Чөнки инде белгәнегезчә тапшыруыбызның башында без сүзне музыкаль бейеклектән төшеп калучы җырчыга бирәбез. Иҗат тормышында кайнаган Мәликәне без янәдән хит парадыбызда көтеп калабыз һәм аның җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узабыз. Kanatlar birde sihri güçler tabıp aşamam yüreğimden şu kanatlar bilen yaktım devge suyu uşağım tek yarattığın deniz dolkanaday uşağımdan uçkan yalkınlarday u көтәрелә җаным түренә һәм яңа җырым туа күңелдән тик яраттığın deniz dolkanaday uşağımдан uçkan yalkınlarday u көтәрелә җаным түренә һәм яңа җырым туа күңелдән. Хайратна музыкаль бейеклектә без бер җырчы белән сау булашабыз һәм яңа резидентыбызны каршы алабыз. Бүген безнең хит парадка яшь җырчыларыбызның берсе Дилия Әхмәтшина аяк баса. Әле күптән түгел генә Дилия чын сөю җыры белән сольный җырлый башлады. Инде эстрадабызда тәҗрибә туплаган, популярлык яулаган җырчылар катнашкан музыкаль бейеклектә Дилия нинди үрләргә ирешер? Барысын да соңрак белербез. Әлегә яшь җырчыга уңышлар теләп, сүзне аңа бирик. Премьера дуслар. Tatlı hisler bizədirlər günlərimni Sen qabızdın köpdən sönген şəmlərini Biz birgə мәңгегә син һәм мин янып көю җаным дию бу безнең көткән чын сөю юлыбыз бер булыр дие Сукмактан әкрен бергә атладык Без бергә мәңгегә Син һәм мин янып көю җаным дию Бу безнең көткән чын сөю
Бүген ашыкмый торган көн, тик менә мин сезгә кайда ашарга кирәк икәнен төгәл әйтә алам. 15 апрель көнне Пирамида күңел ачу залында узачак TMTV премияләрен тапшыру тантанасына билет алырга ашыгыз. Популяр артистлар, сез яраткан җырлар, шоу-тамаша, булар барысы да елның иң якты вакыйгасы TMTV премиясендә булачак. Бүген хит парадыбызның 9-нчы урынында булучы Зәйнәп Фәрхетдинова иң җитез кеше буларак, әлеге бәйрәмгә дус туганнарына инде күптәннән билет алып өлгергән. Шулай итеп, Зәйнәп ханымга сүзне бирик. Гаиләемне байлык белән түгел, ул бәхетле кырылса сөюдән. Максат бердән булып торса әгәр, бер-береңне бәхетле итүдән. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар, куллар кулда һәр чак булырлар. Тапкан ярлар тиң пар булсын берүк, җанны җанга бергә кушарлык. Канатларны канатларга куеп, дөньяга мен бергә очарлык. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар, куллар кулда һәр чак булырлар. Сүйсінмәс, мәңгі китмәс әлі, бәхеткә сәң шайқап түкмәсәң. Ходай биргән мәхәббәтеңне саклап, шит якларга тезем чүкмәсәң. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар, куллар кулда һәр чак булырлар. Шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзне назлар, килер язлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар, куллар кулда һәр чак булырлар. Язмыш бергә юллар юлга ятар, куллар кулда һәр чак булырлар.
ақ булырлар. Музыкаль биеклек хит парадын дәвам итәбез һәм 8нче орында бүген Халидә Бигичева. Халидә ханым тормышының тәмен тоеп яшәргә тырыша. Шуңа күрә дә ул бер җиргә дә ашыкмыйча үз җаена рәхәтләнеп яши. Җырчының фикеренчә, үзеңне нәрсәдәндер шикләп, кеше кушканча яшәү кирәкми. Үз җаең белән ашыкмыйча куелган максатларыңа ирешү иң яхшысы ди җырчы. Менә шулай, дуслар, ашыккан ашка пешкән дигән мәкальне исегездә тотыгыз. Ә без сүзне Халидә Бигичевага бирәбез. Астында таллар бар, талыда япырақ миндә сағыну, сезедән инди хәлләр бар. Талыда япырақ миндә сағыну, сезедән инди хәлләр бар. Düşə ulaqqa sağınularım əydir idim, Jilidə ismi uluyaqqa. Sağınularım əydir idim, Jilidə ismi uluyaqqa. Biyək tağının başlarında yalğız üskəni qartınarat, qarala bar qaydılarım, cırlasam şuna qarab. Qarala bar qaydılarım, cırlasam şuna qarab. Almalar üzəridimlə, ballar bat üzəridim. Yanıma sağ bu yürəkkəyim, sağınuğa düzəridim. Yanıma sağ bu yürəkkəyim, sağınuğa düzəridim. Salqın çişmə buylarında atlılar içirsən idi. Tuğan üskən illərində mühəmmərək içirsən idi. Tuğan üskən illərində mühəmmərək içirsən idi. Bizdə biyək dağlar barla, dağlasında ballar var. Dalada yapıraq mində sağını, sizədən indi həllər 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 var. Алсу һәм Азат Фазлыевлар һәр җырчы кебек үк концертлардан концертларга йөри. Җырчының язмышы тамашачылары белән очрашуга ашыгудыр инде дип уртаклашты дуэт. Ләкин Фазлыевлар гастрольләр, концертлардан соң өйләренә, уллары яны ашыга икән. Барысы да алар өчен бит. Тормышыбызның мәгънәсе дә, яме дә аларда, диде Алсу. Хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә.
кебек матур шакларыңа. Табиғатны һәр көнедә жылы аяз тыйыла. Күңел кояшы әгәрдә сүрелмеген балкыса. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга. Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Туганнар сау сәләмәт, шул зур байлык дөньяда. Ник биеме юлдырыйк бит, кештер барда җаннарда. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Яңа гына безгә килеп кушылган тамашачыларның исенә төшерәм. Сез музыкаль биеклек тапшыруын карыйсыз һәм без бүген ашыкмый торган көн турында сөйләшәбез. Инде 4 баскычны артта калдырып, без 6нчы урынга да килеп җиттек һәм әлеге баскычта бүген Ринат Рахматуллин урнашкан. Җырчы хатын-кызларның соңга калганын үнәп битерми. Бар кеше дә бер тигез хукукка ия һәм аларның соңга калу гадәте гафу ителергә тиеш түгел дип уйлый җырчы. Әлбәттә, көттерү күңелле күренеш түгел, ләкин хатын-кызлар без иратларга матур, зәвыклы күренсен өчен күпме вакытларын җыенуга сарыф итә. Болай булганда без егетләр көтәргә әзер.
Өткән яшьлегем язып, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикертәле, сынаулары күп аның, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Саф сөюең белән минем атадыр бәхет таңым, син сөеклем бар чагында миңа ни кирәк тагын. Яшигәле сөю белән үзеңнең кадерен белеп, һәр адымда безне диям көтсен бәхетсез көн. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр әле син мине, чыгам синең юлларга, сиңа булган хисләремне салырмын мин җырларга. Хыянәт ялганнан башка яшәп тә була иркәм, күңелемне шатлык били, бердән берем сине дисәм. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине, чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Тапшырубызның уртасына да килеп җиттек, дуслар. Вакыт хит парадыбызның киләсе резиденты өчен бик зур проблема. Аңлагансыздыр инде. Сүз хатын-кыз җырчысы турында бара. Эстрадыбызның гүзәл җырчысы Гөлназ Батталова барасы очрашуына я иртәрәк килеп утыра, я соңга кала икән. Һәм гомумән, җырчы вакытын дөрес бүлә белми. Тик Гөлназның соңга калуы һичшиксез гафу ителә дип уйлыйм. Гүзәл җырчыбыз Гөлназ Батталова бүген 5-нче урында. Sular aksa, söndürüp uşakны basarma, belki esse yalqanlardan Jeli parday көкке ұшарма. Саналарға тола dünya, өз мақсатың
Сусыз сав жир булар дава. Жил белән мәхәббәт тарала. Су яккан туфрак һәм һава. Һәр вакыт янәшә булалар. Могҗизага тулы дөнья. Өмөтемне үрә хыяга. Алда юл авыр булса да, башкына сайларга ашыгыма. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, дараридей, да. Даридей, даридей, дараридей, да. Могҗизага тулы дөнья. Өмөтемне үрә хыяга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыгыма. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Илдар Әхмәтов гадәттә өенә ашыга икән. Дөнья мәшәкатьләреннән арынып, хатыным, балаларым белән өйдә вакыт уздырудан да рәхәтрәге юк дип уртаклашты җырчы. Гаиләсе белән булганда Илдар хәтта вакытка да игътибар итми икән. Ашыгыч эшләр булса да онытыла дип елмайды Илдар Әхмәтов. Сөюемне эзләп юлга чыктым. Мин басмаган сукмак калмады. Күп җирләргә алып барды юллар. Бары сиңа алып бармады. Барган сайын узына явара. Күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Юллар тиз ачылган иде. Кире кайтыр юлны тапмадым. Сиңа таба каршы килгән чакта, син кол селтәп артка атладың. Барган сайын узына явара. Күпме юллар инде урадым. Барып җитмәс юллар булмый диләр. Сиңа барып җитеп булмады. Булмый диләр, сиңа барып җитеп булмады.
Сиңа барган юлда гел каршылык Кызыл утлар яна һәр вакыт Язмыш аты синең тукталышны Узып китә булмый туктатып Барган сайын ызына явара Күпме юллар инде урадым Барып җитмәс юллар булмый диләр Сиңа барып җитеп булмады Барган сайын ызына явара Күпме юллар инде урадым Барып җитмәс юллар булмый диләр Сиңа барып җитеп булмады Барып җитмәс юллар булмый диләр Сиңа барып җитеп булмады Музыкаль бейеклекнең көчле эшлеген Азали Зиннәт ачып җибәрә. Бүгенге темага килгәндә, ашыуга һәм соңга калуга җырчының үз карашлары бар. Азали гомумән соңга калырга яратмый икән. Шуңа күрә дә ул иртән иртүк торып, барын да алдан әзерләп куя. Озын юлга чыгасы булса, Азали җитешмәм дип куркып, хәтта йоклый алмый икән. Бар нәрсәгә дә бик җаваплы карашта булган Азали Зиннәт хит парадыбызның 3нче урынына лаеклы.
Шулай итеп, дуслар, без хит парадыбызның лидерлык позицияләренә дә килеп җиттек. Икенче урын һәм Ләйсән Мәхмүтова. Ләйсән соңга калган кешеләрне җене сөйми. Шуңа карамастан ул үзе дә еш кына соңга калырга мөмкин. Нинди дә булса, чарага Ләйсән көне буе ашыкмыйча әкренләп җыена ала. Әгәр дә 5 минут эчендә чыгып китәргә кирәк булса, Ләйсән солдаттан да тизрәк җыенырга мөмкин. Düşlerine girsem aşılama, bek sağındım seni canım desem, kışağıma alıp seni kabat, koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama, ben bit seni canım bek sağınam, ızgılana yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, ben bit seni canım bek sağınam, ızgılana yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine girsem aşılama, bek sağındım seni canım desem, ikevgine bilgen sokmaklardan eğlenikçe tağı bir desem. Düşlerine girsem aşılama, men bit seni canım bek sağınam, ızgılana yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, men bit seni canım bek sağınam, ızgılana yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine girmem aşılanma, bugün yanlarına üzüm barırmın, kullarını alıp kullarıma, yüreğini hutka salırmın. Düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, ızgılana yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, ızgılana yürek ılda almay, suyutlarında min Бу атнада музыкаль бейеклектә яңа лидер һәм мин Ранил Нуриев инде беренче урын иясен игълан итәргә әзер. Әйе, дуслар, әлеге җырчы һәм аның җыры иң күп тавыш җыйган. Бүген алтын медальне без эстрадабызның иң яшь җырчысы Лия Шамсинага тапшырабыз. Лия гадәттә мәктәпкә ашыга. Мәктәпкә баргач, өйгә әйдән төрле түгәрәкләргә. Яшь җырчы бар җиргә дә җитешергә тели. Барында күрәсе, барында беләсе килә дип фикерен җиткерде Лия. Актив тормыш алып баручы Лия Шамсина бүген хит парадыбызның абсолют лидеры. Тавышын ере
тилек, назылы миңа нурлы кояш, күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап янам мин, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Син генә бит хыялымда, жан куәемдә, теләктә, сөюемне югалтмамын, саклармын мин йөрәктә. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап янам мин, янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Сине уйлап янам. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Сине уйлыйм, сине уйлыйм. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин. Сез ТМТV каналының мөһим хит-парадын музыкаль бейеклек тапшыруын карадыгыз, дуслар. Атна сайын әлеге хит-парадта, әлбәттә инде сезнең ярдәмегез белән артистлар 10нчы баскычтан 1нче баскычка урнаша. Киләсе атнада кем нинди урынга лаек булыр, вакыт күрсәтер. ТМТV каналы һәм музыкаль бейеклек белән бергә булыгыз. Һәм безнең чыгарылышларны күзәтеп барыгыз. Ә бүгенгә мин Ранил Нуриев барчагызга да яхшы кәеф теләп, сау булашам. Тиздән күрешербез. Пока.